Ғазиз тауышлар, Қазан отлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Кадерле дуслар, бүген эфирдагы эшебезне иң башында ук сезнең игътибарга гаҗәеп кызыклы һәм күңелгә сафлык бирә торган бер язма тәкъдим итәргә булдык. Бу тапшыруыбыз утлар сулар кичкән фронтовик, Ленинград блокадасы михнәтләрен кичергән батыр сугышчы һәм күренекле шагыйрь Мәхмүд Хөсәен турында булыр. Хәзер без бергәләшеп аның әсәрләреннән төзелгән җырлы шигырьле композиция тыңларбыз. Аңа кадәр шагыйрьнең тормыш юлына кагылышлы мәгълүмат алыйк. Мәхмүд Хафиз улы Хөсәенов 1923 елның 15 апрелендә хәзерге Казакъстан Республикасының Көнбатыш Казакъстан өлкәсе Жаңа Кала районы Урда авылында туган. Ул мәктәптә укыганда ук әдәбият белән кызыксына һәм шигырьләр яза. Беренче шигъри тәҗрибәләре сугышка кадәр Пионер каләме журналы битләрендә басыла. 1941 елда Кызыл Яр шәһәрендә татар урта мәктәбен тәмамлаганнан соң берникадәр вакыт пионер-вожатый, газета хезмәткәре, культ массовик булып эшли. Бөек Ватан сугышы башлангач, Мәхмүд Хөсәен үзе теләп армия сафларына баса. Фронтның алгы сызыгында сугыша. Канлы бәрелешләрдә катнаша, берничә тапкыр яралана. Шәхси батырлыклары өчен Кызыл Байрак, Кызыл Йолдыз орденнары һәм медальләр белән бүләкләнә. 1945 елда Ленинградта югары артиллерия мәктәбендә укый. Аннары 1947 елның июненә кадәр Ленинградта һәм Казанда командир булып хезмәт итә. 1947-1952 елларда Мәхмүд Хөсәен Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлагач, озак еллар Татарстан китап нәшриятендә башта редактор, аннары Матур әдәбият редакциясе мөдире булып эшли. 1976 елдан язучы профессионал әдәби иҗат эше белән генә шөгыльләнә. Шагыйрьнең беренче шигъри тупламасы Биек җиңү яулаган елны Ленинград хәрби нәшриясендә дөнья күрә. Сугыштан соңгы елларда бер-бер артлы шигырь җыентыклары, поэмалары, очерк китаплары басылып чыга. Мәхмүд Хөсәен сүзләренә татар, башкорт һәм казак композиторлары, яшь һәм үзешчән музыкантлар тарафыннан 250дән артык җыр язылган. Иң яхшы җырларга уздырылган конкурсларда, яшьләр фестивальләрендә ул берничә мәртәбә лауреат исеменә лаек була. Шагыйрьнең аерым шигъри әсәрләре украин, үзбәк, литва, таҗик, кыргыз, удмурт, мари, чуаш, каракалпак һәм монгол телләрендә басылып чыккан. Рус һәм казак телләрендә исә аның 3 мөстәкыйль җыентыгы бар. Мәхмүд Хөсәеннең үзе исән чагында ук 40-ка якын китабы дөнья күрде. Өлкәнрәк тыңлаучыларыбыз хәтерлидер. Мәхмүд Хөсәен халык алдында чыгыш ясарга ярата иде. Халыкның Горький паркына аның шигырь сөйләгәнен тыңларга йөргән чаклары бар иде. Бәлки шуңадыр, аерым әдәби даирәләр тарафыннан аны кечерәйтебрәк күрсәтү, эстрада шагыйрь итеп кенә бәяләү галәмәте сизелде. Ләкин күңел биреп укып карасаң, Мәхмүд Хөсәен зур һәм тирән иҗат иясе икәнлеге аңлашыла. Бу халыкчан шигърият. Аның беренче карашка гади генә булып тоелган әсәрләренә тирән мәгънә салынган. Бүген без моңа тагын бер кат инанырбыз. Хәзер игътибарыгызга халкыбызның легендар шәхесе, күренекле шагыйрь, фронтовик, күпсанлы җырлар авторы Мәхмүд Хөсәеннең атаклы музыкантларыбызга һәм композиторларыбызга багышланган шигырьләреннән төзелгән радиокомпозиция тәкъдим ителә. Программабыз дәвамында сез шулай ук Салих Сәйдәшев, Заһидулла Яруллин, Сара Садыйкова, Исмәгыйль Хилалов һәм Рөстәм Яхин әсәрләрен республикабызның танылган музыкантлары һәм авторларының үз башкаруында ишетерсез. Мәхмүд Хөсәен укуындагы шигырьләр 1980 еллар ахырында язып алынган. Тыңлыйк. Үзебезнең татар әдәбиятында ярты гасыр хезмәт итәм мин. Шуның шактый өлеше
шағир буларак җырлар язып үтте. Бер генә көндә җырсыз моңсыз яши алмыйм. Гомерем буе Салих Сайдашев, Җәүдәт Фәйзи, Рөстәм Яхин, Александр Кучеров, Заһид Хәбибуллин кебек композиторлар белән иҗади дуслыкта булдым. Популяр җырларымны башкаручы Гөлсем Сөләйманова, Галия Кайбицкая, Зифа Басирова кебек җырчыларыбыз белән фикерләр алышып, мандолинда маһирана уйнаучы Исмәгыйль Һилалов кебек мәшһүр музыкантлар белән аралашып үтте көннәрем. Шуңа күрәсең, иҗаттары белән миңа якын торган композиторларыбызның, башкару осталыклары белән күңелемне җәлеп иткән җырчыларның рухи дөньялары, аларның фидакар хезмәтләренә карата халкыбызның тирән ихтирамы иҗатымда күпмедер дәрәҗәдә чагылыш таба бара. Шул теманы яктырткан шигырьләремнең кайберләрен сезгә тәкъдим итәм. Сайдашев Ишан. Карлар ява җиргә җимелдәшеп, таңда төшкән чыклар шикелле. Җилдә уйнап очкан җиңел карлар авыр хәбәр безгә китерде. Сайдаш үлгән. Ишетүгә җаны тәне тетрәп, башын иде карты яшыда. Аягыннан йыкты күпләрне ул, аяз көнне суккан яшында. Юк, сүнмәдең Сайдаш. Күңелдә син моң дарьясы, җырлы иртәбез, туганыбыз кебек үз күргәнгә, Сайдашбыз дип йөртәбез. Иманы дай газиз саны татар, үз җанына сеңгән моңны. Моң һәм тел сау икән, милләт үлмәс, тыеп яшар йөрәк чагына. Хаятыңда җыр рух кыйблаң иде. Тынмадың һич, туктап тормадың. Халкыбызның уен рухиятен тирән аңлап, ихлас җырладың. Язмыш фаҗигасын кичкәндә ил, әзәм булды җанга киләрең. Шифалы моң белән даваладың, мең яралы татар йөрәген. Онытылды дөнья маршын тыңлап, таш бәгырьләр хәтта кузгалды. Маршын йөреп такша тауларын, ярасына яуның тыш салды. Мөгъҗизалы музаң җилкәндерде җиңүләргә ватан улларын. Зур сәнгатьнең нурлы кыясына алып мендең татар моңларын. Рәхмәт туганым. Карлар ява җиргә җимелдәшеп, таңда төшкән чыклар шикелле, җилдә уйнап очкан җиңел карлар авыр хәбәр безгә китерде. Татар театры бинасының фойесында Сайдаш табуты. Күңелләрнең кайгы томаныннан тыныкланган төсле зал үтә. Скрипкасын кысып күкрәгенә Заһид Хәбибуллин тыңгына сагынуын уйный. Түзеп булмый сыкрап аккан аның моңына. Араялда сыкты Рөстәм Яхин, клавишларга тама күз яшы. Хәтереннән һич тә китми Сайдаш, аңаңдашы, олы сырдашы. Соңгы сүзне әйтә остазына Җәүдәт Фәйзи авыртын алып. Сине җую әҗәл белән берди. Мансур Музафаров сызланып, ак калфагы кара шәл астында, күзе яшьле, ирне дерелди, милли моңым уян, как канатың, синсез ятим безнең күңел ди.
Синең Салих, хайрыдыгаң белән минем дамым китте ашылып. Дип пышылдый төсле Сара апа Садыкова, әрнеп, ашынып. Ахираты Сайдашның уң кулы Ключеревта тирән кайгыда. Булат сарып алган гүя бүген кояшны да, төнге айны да. Татар театры бинасына агыла да халык агыла. Сайдаш әле китеп өлгермәгән, күңел инде аны сагына. Тарайгандыр кебек киң урамнар, мондый халәткә ни әйтәсең? Менә шулай халык мәхәббәте соңгы юлга зата Сайдашын. Соңгы тапкыр күреп калырга дип, үзләренчә аны зурларга, сакаллары билләренә җиткән бабайлар да чыккан урамга. Сайдашның үз күңеле дә йомшак, мәрхәмәтле бүген җиле дә. Гүя бөтен бистәләре белән агылган күк Казан бирегә. Сакай үлгәч язган маршын үзе тыңлап ята табу төшендә. Хушлаша ил бөек улы белән декабрьнең җылы төшендә. Ә күңелнең килми хушлашасы Сайдашыбыз исән бүген дә. Халкыбызның моң канаты булып саклана ул безнең күңелдә. Үләмисең талант, дөрләтсә моң, йөрәкләрдә яшәү ялкынын. Тукай, Сайдаш, сүнмәс ике кояш хаятында татар халкының. Без кабызган утлар, сүнмәс алар хәтәр җилләрдә. Без кабызган утлар, якты янар хезмәт илендә. Без Мында фидакарлык. Алыптарны күргәч диләр. Алар да таштан калыккан. Тукай кебек титан дahыйлар күтәрелгән гади халыктан.
Син туғаштын 100-ші қат атты, пәрәнжәсін тіннің ярып таң. Таш астынан бәріп шыққан гүлдәй, көтәрілдің ғади халықтан. Туишевлар, Сылтан Ғабашилар сәхнәдәшің болды. Мыңдашың, үссін ішін милли саңғаты біз кең жайылды ижад қылашың. Мыңнарыңны тыңлап сықландылар, шишмәләре туған жеріңнің. Жеміші мул болды қартлығыңда, яшли түккен маңғай теріңнің. Олы яшта көрсәм дә мин сені, мың ағышың таныш бішіктен. Жанға рахат маршың авазларын, түшләрімдә хәтті шытам.
gururudur. Saydaş marşıday ölümsüz, saydaş senin şirkettidir. Bizning için aman tirisiz. Sizden başka көңіл kitib bizning, sizden başka yetim canımız. Siz milletke sünmez мұң indirgen ütkenimiz, şırlı tanımız. Xalıq için yandın ömür boyu. İlham berdi yaşlık yoldaşın. Abınsan yataysan tırmışında, iki ulun bulduk kul başın. Şuralisi Ferit Yarullin, uzdu urab bütün jir şarın. Unutmaz il onun ilhamçısı, Zahidullah diyen ir varın. Misay Can Yarullin'nin jırı, inni bugün gaziz vatanını. Unutmaz il, onu ruhlandırgan, Zahidullah diyen atanı. Biz varisin diye bir ulun, devam ete kılı yolunu. Sin saydaşının ruhi atası değil, rahmet ettik sıklarını. Ona gasır tulu bitti. Asin haman Tatar dünyasın, dertlendirip meşhur marşın bilen, künillerge kanat koyasın. Fidakarlık mında şundur. Kay marşı, ölmez mındır o. Mang Müzeyi, kompozitör Sara Sadıkov icadı, ölümsüz Mang Daryası. Apas Janğa Gaziz Şirin, Şahri Kazan Tuğanıyın. Bilemsin Sara apa, kimler açtı Mang Müzeyin? Tutay halkı. Kırgan çakna Mang Müzeyinin içine sihri Mang bülek itesin, sin kilgen. Her bir kişiye işinden tışka akkan tılsım tulu senin mыңlar, milyonlağa millettaşның көңіліне yarayırlar. Көрем алda sahne külmeginin balay takkısın, appalan, piyanina, nota defterleri, inci bilen çikken kalfanın, tınıp kalamana küzün tübep. Ulkınlanıp tilge kile yürek.
Сен сандуғаш тиңе, айырма шул. Сен қалфақлы, ау қанатлы. Көктен түшмей талант. Құдай өзі тигіз берген сізге талантыны. Илғамланып янып сайрысың сен. Дәртің тәңгәл язғы ташқынға. Тумыштан мың сеген, жыр яратқан милләтің гіл сиңа тартыла. Мәңгі тынмас, қат-қат тыңлап туймас, үстісмірін жуймас күйіңе. Müstakillik alған дәулетімнің әр татары ихлас сүйіне. Ұқландыра бізні сықландыра, ирәгіңнің дәртлі тибіші. Біздің үшін сингіл Сара апа, халық хырмәтіне тең кіші. Сені зұрлап, яңа таңлар ата, сені тыңлап, тұрмышта ям арта. Біз нақаққа кемсітілген шақта, арадашшыбыз сен, Сара апа. Біз саралы болу білән бүйік, Тоқай жаны кебек. Біз саралы болу білән күшлі, Сәйдашың маршықсы. Тоқайның да, Сәйдашның да музейі бар. Біз татарлар, Сәйдаштылар деймек, Тоқайлылар. Сараның да туды бұйыл үз музейі. Рахмет сізге, ұлы жанлы Тотайлылар. Ирте таңнарда қарин тауларға үзегіне қашларының маңы айрылсам сізден жақын достарым сарғайыр едім белеге жылап айрылсам сізден жақын достарым сарғайыр едім белеге жылап. Күзлер жетуін, қышлар кетуін, көзіме кешірді өмірлер yolum, yaşlı yazım, çeşekli şeyim, siz ulduzlarım, belege şulap. Yemlene kızlar, temlene sizler, bite doğruluk gelelim bana, görsem yanmadan siz ne dostlarım, bəxtim arta belege şulap, görsem yanmadan siz ne dostlarım, bəxtim arta belege şulap, bəxtim arta belege şulap. Mandaliнаң тулы мың. Исмәғил аға Хилалов истәлегенә. И сихрле, серле, илһамлы, ғажайып мандалин. Шайхзада Бабиш. Дудак сынлы, үрдак муйынлы, сигіз қыллы, мыңлы мандалин. İlham indirişi ilah sıman, yırttığın haman yandasın. Ağıllarda darman istadın sin, korku bilmez yanar canlarga. Dan jırladın şımlı tünne kuvıp, dan yavlağan kaharmanlarga. Nahak bala, haksız rencişlerini küp tatıdın yolda, küp kürdün.
Мұңларыңны тыңлап, юанды ил, бірге түшті сират көпірі. Интікканда халқың, оның білән ұртақлаштың қайғы зарларыны, ұсталығың білән сықландырып, яңғыраттың көп залларыны. Сені тыңлап Тұқай әсәрләнгән, Тройскида болған шағында. Сені тыңлап Шайх Задабабиш ләззәт тапқан шүхри жанына. Мұның сақлым, аман жанда мен, татар барда тынмас мандалы. Мұңабызның езік қошы. Рістем Яхин десем, искатша дария болып аққан яқты мұң. Сайдаш бейіклігін қибыла айтқан жысысы ұл татар халқының. Келер язып күн күріші затлар, болса да бейхисап дүнияда, бек сирегі оның шатыр қыра, мұң баш сүрткен зіңгір қияда. Андыларын мұңға мұқтажлықтан тумас бұрын үлә жырлары. Яхин мұңы құяш білән толы, Яхин жыры қатырлата язғы құрманны. Дәрәжәлі диплом алып та, дәртмәнтләріні күйге салып та, мұңсыз болса жырың, бірнеше гүл құплау таба алмай қалып та. Тақсиратын жырның шын мұң білән үлчи қалып, саңғат дүниясы. Шын мұң шыға, қашып шын еректен, ерек аның илхам ұясы. Милли романстар шәшәк атқан, мұң бақшабыз үсә. Яміләнә, бақшаға ям иңдіруші Яхин өзі классикқа әйләнә. Eğlenmesin bürük anın başı, İhtiramlab zurlab ataudan, Van Kliber'in kibik piyanist deyip, Muzikada tini yok artist deyip, Millettaşlar ihlas maktaudan, İslam Yahin, ayye, ılı şahıs. Irak yeri ondan hilaf at, Sin yıldız deyip kupka şişelerde, Tınış kalır. Ul bik tınaksa. Яхин яшли татар рухын тыйған. Тыйған аның күңіл жылысын. Үз жүрегі аша уздырған ол дауылларын шырның сулышын. Ахлақ тажы ғазизан кәтінің байрақ етіп қайыр дұғасын. Мұңыбызның кесіп қашы Яхин қию жайы бишат қылашын. Кең яқтырта татар дүниясын. Яқтырта.
Кадерле дуслар, сез Татарстан радиосы дулкыннарында иртәнге программа тыңладыгыз. Аның бүгенге чыгарылышында сез күренекле шагыйрь Мәхмүд Хөсәеннең легендар музыкантларга һәм шагыйрьләргә багышланган шигырьләреннән төзелгән композиция тыңладыгыз. Программада Салих Сәйдәшевнең Сакай маршы, шулай ук Азат Аббасов язмасында композиторның Кәрим Тинчурин әсәре буенча язылган Кандыр буе музыкаль драмасыннан Без кабызган утлар дигән җыры, Заһидулла Яруллинның Тукай маршы, Сара Садыйкованың үз башкаруында аның Мирхәйдәр Фәйзи шигыренә язган Ак калфак көе һәм Люция Хәсәнова башкаруында Илгизәр Фазлуллин шигыренә иҗат иткән Белегез шуны дигән җыры. Исмәгыйль Хилалов язмасында халык киләре, шулай ук Рөстәм Яхинның үз башкаруында аның Ноктюрн һәм фортепиано белән оркестр өчен концертыннан фрагментлар яңгырады. Композицияның авторы музыка белгече Гөлназ Гыйльми, режиссеры Рамил Хидиятулла. Тапшыруны эфир өчен Нәсим Акмал һәм Гөлназ Ибраһимова әзерләде.